20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше қазір болашақ темалар хақында. Юллар түзілі автобус фарқы яңартыла, әмі зорланулар кемімен. 40 минут автобус ждут или еще что-то такое, это же вообще безобразие. Транспорт хам юл хужалығы министерлігі алдында бұйылған енде бұрышлар қойылды. Гүлнәс Сейхидзинова шулхақта. Волгоград татарлары язмышы. Қазаннан 1000 шақырым ерақлықта милеттәшлеріміздің нешік ешәуін Рузәл Шарипов көріп қайтты. Шаяннар интернетта өз тамашайшысын шоқ қаттыра. Трендлар білен бір дұлқында боларға керек. Еуесе түшіп қалу ол бір кіндегіне боларға мүмкін. Біз ғаман-ғаман олға мұтыларға тұршамыз. Шаянның YouTube каналына 20 мін кіші жазылған яңа проектлар һәм келешекке планнар тұрында Ләні Бәхтиева. Бүгін республикада тағын бір қызамық шығанаға ашықланды. Нұрлат районында бұ ауырыны 2 ғойлы юқтырған деп шекленелері. Бірсінде 3 бала ауырған, олар білен 400-ләп күшінің оралашқан бұлуы бар. Екінші ғойлыдегі тағын бір балада да шушы әшір ашықланырға мүмкін дейлер тек әлігі ол лаборатория текшірулер білен росланмаған. Вирусына Суғудғы Арабстанынан ертіп қойтулары ихтималды Роспотребнадзор білгіштері бүгін ертен Нұрлат районы мектептері хәм предприятиелерінде кішілеріне фильтр аша өткеріп, тәннәрін текшіріп хәм температураларын өлшеп кірттілер. Роспотребнадзорда татарстанлыларға қызамыққа қоршы прививка ясарға кеңеш иттелер есігізге шіребіз. Республикада озған елінің февралінен берлі әліге ауырыны юқтырушылар саны орта бара шул уақыттан 184 ұшырақ тіркелі. И в первые 72 часа вакцинировано лишь 63% контактных лиц. Нұрлатта қызамық юқтырушылар білен оралашқанларының 63%-ына прививка ясатқан. Аурулар білен үлімтәге кірген 398 кіші ашықлана. Оларының 49-ын вакциналаштыру керек бұла, әмі 31-гіне ризалашқан. Қолғанлары прививкадан баш тартқан. Остальные оформили отказ. Бүгін Қазанда транспорт һәм аның үсешіне бәйле зур сөйләшу болды. Республика халқы қойшан жәмәғәт транспорты йөрүеннән қанағат қалыр. Юл хезмәтләренең көчле буранларға әзерлеген нишек арттырырға? Нигә алтышар йыл сурап язған ауыл кешесе бүгін дә юлсызлыктан тилмере? Бүгін бу мәсьәләләр транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының йыллык коллегиясендә төп темаларның берсенә үрелде. Утырыш республика рәисе Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә уза. Ул кайбер мәсьәләләр буенча эшне оештыруына кискен тәнкыйть тутанаты. Бір яқтан көлемлі юл проектларын тұрмышқа ашырулы білен бәйлі ұңышлар, екінші яқтан 40-ар минут автобус күткен халықтың зары. Республика жетекшілігі нинди яңа бұрышлары белгіледі. Бұл хақта Гүлнәс Сейфидзинова. Коллегия көркем традиции бойынша районнарға яңа транспорт тапшырудан башланды. Қазан Экспо қоршында 40 автобус әзірленген. Рүстем Миңніханов район башлықларына мұражағат етіп, жәмәғәт транспорт үшін тиешінше ұйыштыруны мақсат етіп қойды. С большими надеждами, что вот эти автобусы на самом деле дадут позитивный отклик населения нашей республики. Эта часть работы за нами, а следующая организационная часть работы за вами. Хайырлы сағатта болсын. Автобуслар 10 районға кетешек. Түбән Камы, Ешілізен, Олабуға, Әлмет, Бүгілмә һәм башқалар. Исемлікте транспорт мәселесі иң кискен тұрған шәһәр һәм районнар бар. Бірнеше линияға бізге көп орынлы автобуслар керек. Шоған көрем, бұл 9 лотус автобусы. Тағында мына біздің шушы әштемағы транспортның еруіне оңай тәсір етешек. Узған ел республика жәмәғәт транспортын яңарту проектында қатнашты. Мұның үшін қазынадан 1 миллиард 400 миллион сумлық кредит алына 12 районға 119 автобус қайтарталар. 24-ші елда Қазан һәм Яршалы шәһәре үшін 297 автобус қайтарға тиеш. Алар ГТЛК программасы. 23-ші елына 30 троллейбус алынды. Мұнан тұш, Әлмет шәхірінде яңа жәмәғәт транспорты барлыққа келді. Үш электробус шәхір маршруты бойынша хәрәкәт ете башладылар. Әмі жәмәғәт транспорты бүгін ең жидди мәселе болып қала. Республика рәйсі бұл тармақташының жетерлік болмауына сызықлады. Техника жетмей, техникасы болса, ішлерге күші йоқ. Нәтижеде автобусны пассажирларға ұзақ күтерге тұры келе. Организационных очень много вопросов. Транспортом общественным вы практически плохо занимаетесь. Все любят дороги строить. Там и видно, что сделано. Здесь-то ничего не видно. Здесь, кроме проблем. Поэтому давайте немножко усиливайте работу вместе с муниципалитетами. Там 40 минут автобус ждут или еще что-то такое. Это же вообще безобразие.
Халык контролене узган ил 30 миңнен артык шундай мөрәҗәгать алынган. Исполкомга без язып жибердик. Алар әйтәләр, менә автотранспортный предприятияларга бүген бик күп водительләр кирәк һәм кондукторлар. И менә ул шуңа карап безнең маршрутларда да автобуслар җитешми. Чөнки даже водитель, даже автобус булса, водительләр. Быел яуган кар юллар чистарту мәсьәләсенең дә никадәр кискен торуын күрсәтте. Шуңа Рөстәм Миңнеханов өр-яңа бурыч куя. Шәһәр районнарын җыештыру тәртибен яңадан карарга кирәк булачак. Снегопад показал, что нам полностью надо пересмотреть техническое содержание, технологические решения. Это потребует от нас и тех перевооружения, и подготовку кадров. Узган ел бездә 240 миллиард сумнан артык юл төзелгән. М-12 трассасы тапшырылды. Быел Яршалы һәм Түбән Каманы урап узучы юл, Шәле Баулы юлының Алексеевск һәм Әлмәт участогы, Казанда Горький шоссесындагы эшләрне бетерү бурычы тора. Вознесение трактының беренче өлешен 2023-тә тапшырдылар. Хәзер икенче участогы салына. Анысын түләүле итәргә җыйналар. Большая работа идет по Казани, особенно вот две вылетные трассы, это Вознесенское шоссе 2 и Горький шоссе. Значит, 100% Вознесенскую трассу надо завершить. Это тоже частный государственный проект, это будет платная дорога. Республикада 40 мың шақырым автомобиль юлы бар. Сыйфатлы имен юллар илкүлем проекты бойынша оларына норматив халге китеру ішы бара. Ағымдағы илда тиешілі көрсеткішке ирешу үшін 97 шақырым юлны һәм 24 көпірні, шул есептен агломерациялардағы 17 шақырым һәм төбек шілтердегі 80 шақырым юлны норматив халге китерге керек. Рөстәм Миңнеханов юлларны карап торырга шул вакытта төзи башлаганча әйбәтләп уйларга киңәш итте. Населенный пункт где-то какой-то 5-6 километров, значит, живет там 20-30 человек, и мы должны там сделать дорогу на 70-100 миллионов. Надо немножко экономно относиться. Ничего страшного, если мы сделаем трассу щебнем. А то сразу, значит, дорогу или четвертого, или пятой категории, значит, в день там 10 машин проезжает. Казан аэропорты узган ел 5 миллионнан артык пассажирга хизмет күрсәткән, быелның октябрене яңа перрон төзелеп бетәргә тиеш. В рамках проведения БРИКС построили... БРИКС саммитына кадәр аэропортта 33 самолет сыйдыру мөмкинлеге булган перрон төзергә кирәк. Финансылау мәсьәләсе буенча аерым сөйләшәчәкбез. Бу мөһим бурычны башкарып чыгасы була. Тимер юллардан йөрүчеләр арткан, узган ел 8 миллион пассажир, 38 миллион тонна йөк ташылган. Быелга яңа тимер юл платформалары, юл шишелешләре төзү, вокзалларны төзекләндерү кебек эшләр каралган. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. 8 февральда Россиядә фән көне билгеләп үтеләчәк. Аның алдыннан бүген төрле төбәкләрдә уку йортларының заманча кампуслары ачылды. Тантаналарда катнашучыларына видео элемтә аша ил президенты Владимир Путин сәламләде. Турдан-туры элемтәгә әлмәттән дә чыктылар. Бирдә бүген фәнни тикшеренү белем бирү үзәге нефть югары мәктәбе ачылды. Анда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнаша. Монда 2 укыту лаборатория комплексы, 60 лаборатория, 72 аудиторияда урнашкан. Алар дөнья дәрәҗәсендәге иң заманча җайламалар белән жиһазландырылганнар. Владимир Путин ачылыш тантанасында катнашучыларны видео элемтә аша сәламләй. Ил башлыгы галимнәр студентларга мөрәҗәгать итеп, сезнең уку йорты Россиядә иң алдынгыларның берсе диде. ВУЗ, в котором вы учитесь сегодня, один из, конечно, самых перспективных, один из лучших в стране. И думаю, что вам повезло. Я желаю вам, так же, как и всем другим студентам вашего вуза, всего самого доброго, успехов. Рөстәм Миңнеханов республикада шундай уку йорты булдыруда һәр яклап ярдәм күрсәткән өчен Владимир Путинга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Задача, которую вы поставили по обеспечению технологического суверенитета нашей страны, мы решаем вместе с Министерством науки и высшего образования России и нашими индустриальными партнерами. В частности, за последние 2 года в республике создано и успешно работает 6 передовых инженерных школ. Владимир Путин Кыргызстаннан килгән студент Камильный микрофонга чакырып, аның уку йортына карата фикерләре белән кызыксынды. Я не ожидал то, что я буду учиться в таком вузе. Здесь все настолько доступно в плане условий, начиная с той комнаты, в которой мы живем, и самого учебного корпуса, в котором мы учимся, и также
можем заниматься спортом в нашем спортивном комплексе. Удобство в том, что у нас все наши здания связаны надземными переходами, и можно попасть в соседнее здание, не выходя на улицу. Әлмәтнең югары нефть мәктәбендә беренче дәрес бара. Бу гади сыйныф кына түгел, ә заманча студия кебек. Түшәм диварларга камера һәм микрофоннар куйганнар. Шулар ярдәмендә укырга килә алмаган студентлар өйдән онлайн рәвештә кушыла ала. Камералар ике камера, ике стенада тора. Ул камералар үзләре автоматически фокусировка белән үзләре киләнә, һәр вакытлар укытучыны фокуста торалар, һәр вакыт укытучы студентның күз алдында була. Бу уку йорты 1700 студентка исәпләнгән, киләчәктә алар санын 2 тапкырга арттырырга ниятлиләр. Бүген ачылган объект заманча фәнни үзәктә. Ул Россия һәм чит илләрнең нефть тармагы белән кызыксынучы алдынгы карашлы яшьләрен туплау урыны булып тора. Студентларның күбесе нефть тармагында эшләүче династияларның дәвамчылары. Ике абыем да нефтянкада эшли, һәм миңа шул һөнәр бик ошый. Безгә бу корпуста ошый, монда якты, матур, яңа парталар, яңа оборудование. Студентларга шушы яңа төзелгән кампуста укыр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. И бөтен исследовательский корпуслар, бөтен яңа заманча технологиялар барсы да бер урында. Аларга карьера ягыннан үсешкә һәм личность ягыннан да үсергә зур мөмкинлекләр бар дип уйлыйм. Әлмәттәге кампусны 2017 елда төзи башлаганнар. Фәнни үзәкнең гомуми мәйданы 33 мең квадрат метр. Бинаның тышкы ягы нефть сәнәгатендә кулланучы композит материалдан эшләнгән. Кара алтын сыйрактан ук балкып тора. Монда 500-гә якын фәнни хезмәткәр һәм мөгаллим эшләй. Яш укытучы Вадим Сәяхов студентлар белән очрашырга әзерләнә. Ул яшьләрне нефть ятмаларын табырга өйрәтәчәк. Безнең корпустанда китаплар да китәләр уже тыгытнада, то есть библиотека бар, библиотека кучты. Тоже условиялар созданы. Тиздән менә бу вакытларда инде студентлар утырача укыячаклар бит. Әй, монда киләләр. Менә хәзергә вакытта без югары нефть мәктәбенең иң зур аудиториясында ул 200-дән артык студентка исәпләнгән. Монда галимнәр сөйләгән мәгълүмат менә шу зур экранда рәсемнәр сурәтендә тасвирланып бара, ягъни ул заманча уку әсбабы. Гомумән игътибар итсәк, әлеге аудитория үзенчәлекле итеп гөмбәз сыман эшләнгән, ягъни ул җир асты катламындагы нефтьне хәтерләтә. Менә бу партларның кара төстә булуы ул зәвык билгесе генә түгел, ә нефтьне тасвирлый, ягъни монда килеп утырган студентлар беренче көннән үк кара алтын республика икътисады өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын аңларга тиеш. Бирдәге яшьләр алдында торган төп максат – нефть чыгаруның заманча алымнарын үзләштерү. Монысы фәнни тикшерүне корпусы, бирдә 60-тан артык лаборатория бар, 2 алдынгы инженер мәктәбе эшли. Бу Россиядәге шундый бердән-бер уку йорты. Мәктәпләрнең берсендә үзле нефть чыгару буенча эшлиләр, ә икенчесе биолаборатория. Анда хайваннардагы нәселдән килүче авыруларны ачыклыйлар. Моның өчен микрочипны үзләре уйлап тапкан. Не можем делать свою селекцию животных, работая на американских микрочипах. И мы не можем развивать животноводство, не работая с микрочипами, потому что нам нужна селекция. Возникает ситуация, мы не можем делать селекцию, мы вынуждены использовать микрочипы. Вот мы взялись за большую задачу, чтобы у нас в России появилась отечественная технология создания микрочипов. Низкоплотный получилось. Попробуем в этом году прыгнуть на средний плотный. Бу спорт комплексы, онда берничә зал, бирдә студентлардан тыш шәһәр халкыда сәламәтлеген ныгытала. Тулай тракта янәшәдә генә студентлар яши торган бинаны уку йорты белән җылы коридор тоташтыра. Укытучылар өчен күп фатирлы йорт сафка бастырылган, торак килешү буенча бирелә. Шунда ук бассейн төзелеп килә. Кыскасы, бер урында белем алу һәм фәнни тикшерүләр уздыру өчен иң заманча шартлар булдырылган. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Ирк Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Республиканың экология каркасы, халықтың иминлік һәм үсеш негізі. Бүгін Волга эксперт клубының Қозанда озған шараттағы отырышы шушы темаға бағышланды. Татарстан вәкілдері һәм федераль дәрежедегі білгішлер республикада экология илкөлем проектының тұрмышқа ашырылуы хақында сөйлешті. Татарстан бүгін экология көрсәткіштеріне есепке алып, іш итуші түбектер орасында лидерлар ретінде тұра. Біздің республика илкөлем проектының 4 юнәлішінде іш алып бара, Иділ елғасын шистарту, шиста ил проекті, уникаль сулықларыны һәм урманларыны
соклау. 2019 жылдан башлап табиғатны соклау бойынша 30-дан артық шара оздырылған. Оларға 18 миллиард сум ақша бөліне. Татарстанда мінлеген кіші тұрмышына қоғылышлы 2 зур проект енді түгілленген. Бірсі Самасыр полигонын рекультивациялау, екіншісі Түбен Камасу соқлағышы түбіннен нефт өткергіш тошландық торбаларын шығару. Биыл Россияда теңі болмаған шараттағы проектіні түгілдерге жиналар, Еділ елғасына зур зиян салушы ләм қырларын рекультивациялау. Татарстанның бұ қорарлары ел көлемінде су объектларын шестарту бойынша яңа федераль проектқа негіз етіп алынашақ. Все вместе. Сейчас мы подали большой крупный проект. Без хазар зур шахарлар экологиясы деген проектны түзү белән мәшгул. Татарстанның экологияны яхшырту буенча тәҗрибәсе шушы программада исәпкә алыначак. Аның Россиянең Фәннәр академиясе республиканың экология министрлыгы белән берлектә гамәлгә ашыра. Значит, под эгидой работ Министерства экологии Татарстана осуществляет. Шуны говоря, без бенкина, берге слерге тиеш, берге трошарга кирек, чтобы без них, самое главное, республика, да, я шерге желание был сынды. Біздің топшыруда Бейк Отан соғышы ветераны яшаған фотырға түбеден су өті турында репортаж эфирға шыққаннан соң прокуратура текшіру башлаған еді. Ол прокурор Альберт Суярғулов құшу бойынша башқаралды. Бүгін текшіру тәмам, прокурорлар идарәші компанияның ғайыбы барлығын ашықлай. Олар бұ йұртқа тиешлі қызмет көрсетілмеген, шулай ақ оны үстеме рәвіште капитал ремонт программасына кіртмеген. Жетекшілікке кесету жіберілген ғайыпты қызметкерлер жауаптылыққа тартылашақ. Идарәші ұйышма ветеран фотырына ремонт жасарға жина. Жерлі хакимет түбені ремонтлар үшін оқша іздерге тиеш. В адрес руководителя управляющей компании внесено представление. Прокуратура идарәші ұйышма жетекшісіне көрсетме жіберді. Барлық хаталарны түзетуіне, халыққа сифатлы қызмет көрсетуіне тәләп етебіз. Бұл мәселе біздің күзетуге алынғаннан соң Бүйік Ватан соғышы ветераны фатерында ремонт жасалашақ. Район хакимияты түбені түзіклендіру үшін ақша табарға тиеш. Қозандағы 5 қотлы йұрт төбесінен автомобиль үстіне қор түшкеннен соң идарәші ұйышма вәкілін жауаптылыққа тартылашақ. Башқаланың Еділ бойы районы прокуратурасы әлігі ұшырақны тексергеннен соң шундай қорарға келе. Кеше Кулагин урамындағы 4-ші йұрт янында бір машина үстіне қор түшіп шофері хостаханаға ілікті. Прокуратура ашықлағанша йұрт үшін жауаплы идарәші ұйышма төбеден қорны узған отнада түшірген, әмме тағын қор яуған, анысын күретмегендер. Шул рәвішлі ұйышма тұрақ йұртны тәртіпте тұту бойынша өз вазифасын тулысынша өтемеген болып шыға. Жетекшісіне қората административ іш қозғаттылар, шулай ақ компания жетішсіздіктеріні түзетірге, ғайыпты қызметкерлеріне дисциплинар жауаптылыққа тартырға тиеш. Салмашы һәм Күйік бистәләре халқының көненә 4-әр сәғәт бүкідә отыруына қойшан шик қойылар. Олардағы инфраструктура мәселесі хәл ителдерме юқмы икәнен Реальное время интернет газетасыннан оқып біле аласыз. Бүгін Фәрит Мөхәммәтшин жетекшілігіндегі парламент делегациясы эш сәфәре белән Беларусь республикасына килде. Минск аэропортында оларны өлкә депутатлары бірлігі рәйсе Наталья Якубицкая белән Россия илчілігі вәкилләре қоршылады. Бүгін Фәрит Мөхәммәтшин Минск өлкәсе башқарма комитеты рәйсе Александр Турчин белән очрашты. Шулай ук иң зур предприятиеләрнең берсе Белаз заводына бардылар. Ул машина төзелеше өлкәсендә дөньядагы иң алдынгы 10 холдинг исемлегенә керә. Бу цехларда самосвал, бульдозер, карьер Қазірде әшілеу техникасы шығарыла, предприятие 50 ил білен қызметтәшілік ете. Татарстанда ауыл қожалығы техникасы паркының 60%-ы Белорусияда жетіштірілген. Соңғы йылларда Қазанның жәмәғәт транспорты Белорусияда жиылған автобустар, троллейбустар, трамвайлар білен тулыланды. Бұл визит Россия білен Беларусь түбәкләре арасында сәуде иқтисады элемтәләр активлашуға әтәргеш бирі деп үмітләнәләр. Нас многое связывает. Очень много. Объем товарооборота достаточно высокий, но мы договорились с Александром Генриховичем еще ряд направлений, над которыми совместно поработаем. И мы выехали к вам для того, чтобы наполнить содержанием эти договоренности двух наших лидеров, наших стран. Иртегә Россия тарихында истәлекле көн. Совет гаскәрләренең Сталинград сугышында җиңүенә 81 ел була. Волгоградта ил буенча шул исәптән Татарстанда каһарманнарны искә алачаклар. Бу кан кыйгыч бәрелештә ТССРдан йөзләгән мең кеше катнашкан. Бөек Ватан сугышыннан соң 80 елга якын вакыт узса да, хәбәрсез югалганнарны эзләү, исемнәрен мәңгеләштерү эше дәвам итә. Бу атнада Волгоградка Татарстан делегациясе барды, искә алу митингларында катнаштылар. Бөтен дөнья Татар конгрессының милли шура вәкилләре, милләттәшләребез белән дә күреште. Бу чарадан Рузер Шарипов материалы.
Без Волгоград шәһәренең нәкъ үзәгендә бу Царицын һәм Сталинград өчен барган хәрби бәрелешләрнең төп урыны. Казаннан 1000 чакрым ераклыкта урнашкан һәм Татарстан делегациясының бирегә эш сәфәре Волгоград өлкәсенең хакимият йортыннан башланды. Татарстан премьер-министр урынбасары Васил Шейхразиевны Волгоград губернатор урынбасары Геннадий Шевцов кабул итә. Әлеге очрашу Сталинград өчен барган сулышта жиңүнең 81 еллыгына туры килде. Аны елда 2 февральдә билгеләп үтәләр. Казан белән Волгоградны хәзер эшлекле һәм мәдәни багланышлар бәйли. Андрей Иванович, в деловых хороших контактах. Безнең губернатор сезнең республика җитәкчелеге белән бик яхшы эшлекле мөнәсәбәттә, һәр даим очрашып сөйләшеп торалар. Бу аерым бер ихтирамга лаек. Татарстан муниципаль берәмлекләр советы берлеге белән дә яхшы хезмәттәшлек итәбез. Волгоградта 1 миллионнан артык кеше яши, 4400-е татарлар. Бөек Ватан сугышы елларында Сталинград сугышында ТССРда туып үскән меңләгән кеше катнаша. Алар республикада оешкан 147-нче һәм 120-нче укчылар дивизиясе составында була. Дошман һөҗүме вакытында безнекләрдән тупланган 91-нче танк бригадасы хәрбиләре дә үзен яхшы күрсәтә. Гомумән милләттәшләребез Идел буенда барган барлык бәрелешләрдә дә хәл иткеч роль уйнаган ди тарихчылар. Волгоград өлкәсенең Широков авылында хәрбиләр каберлеге бар. Соңгы мәгълүмат буенча монда 275 кеше җирләнгән. Өчесе Татарстаннан, өченчесе Шейхразия Арыслановның җасады монда булуын узган елгына ачыклаганнар. Бүгеннән аның исеме яңартылган һәйкәлгә дә язып мәңгеләштерелде. Аның каберләрендә нурлар булып торсалар иде, кыямәт көне шәфәгатьче булып торсалар иде, изге гамәлләрнең артына сәбәпче булсалар иде. Наша главная задача даже сейчас готовясь к 80-летию. Без геройларны беркайчан онытмадык һәм онытмаячакбыз. Бүгенге вакыйга 81 ел узгачта батыр якташларыбызның исемен хәтердә саклаубызны күрсәтте. Каһарманнарыбызны мәңгеләштерү өчен без милләтенә, диненә карамастан алып барырга бурычлы. Исәнмесез дип башлыйбыз әле. Очрашулар шулай башлана. Сезнең белән очрашканга дуслар, күңелебез шулай шатлана. Малай авылына юл тотабыз. Ул Волгоградта иң зур татар авылларының берсе. Биредә 80% татар яши. Васил Шейхразиев мәктәп ишек алдындагы герой шагыйр Муса Җәлил сыны янына чәчәк салды. Монда аның батырлыгын беләләр, иҗатын яратып өйрәнәләр. Турдан узыгыз, бездә кунак булыгыз, изгелекле, мәхәмәтле булсын Йорган Йолатыс. Балалар бакчасында татарстанлыларны милли бию белән каршы алдылар. Биредә 60 сабый тәрбияләнә. Күбесе татар телендә сөйләшмим. Моны авылда катнаш гаиләләр саны артуы белән бәйләп аңлаталар. Көньяк федераль округ татарларын тагын нинди мәсьәләләр борчый? Аларны ничек хәл итеп булам? Бу хакта бөтен дөнья татар конгрессының йомгаклау утырышында фикер алышачаклар. Волгоград өлкәсеннән Рүзәл Шарипов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Шаян ТВ каналы интернетта көннән-көн зуррак танылу ала. Бу атнада беренче татар балалар телевидениесенең YouTube каналына язылучылар саны 20 меңгә җитте. Ай саен аларның проектларын социаль челтәрдә 70 мең кеше карый. Видеолар Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче балаларны гына түгел, Казахстан, Үзбәкстан һәм Кыргызстандагы яшьтәшләрен дә кызыксындыра. Эш шунда ки, бу илләрдә татарлар күпләп гомер итә, аларның шулай туган телләрне өйрәнү мөмкинлеге бар. Тулырак Лиана Бахтиева. Ничек хәлләрең, ничек синең иртән үтте, көнең ничек үтә? Аллага шөкер. Җырчы Гөлназ Асаева иҗади һәм шәхси тормышындагы кызыклы вакыйгалар турында сөйли. Ул Шаян ТВ каналының социаль челтәрләрендә чыгучы килде китте шоуның 10-нчы кунагы. Узган елның сентябреннән күрсәтелә башлаган тапшыруны 50-70 мең кеше даими карап бара. Мин дә шулай җавап бирер идем дип әйтә торган шундый бер момент бар бу шоуда. Инде безнең караучыларыбыз да менә мин сезнең шоуда катнаша аламмы икән дип яздылар. Килде китте шоудагы әңгәмә тамашачы гына түгел, кунак өчен дә бик кызыклы, хәтта шок катыргыч килеп чыга. Ул үзе турында яңалыклар да белеп кайтып китәргә мөмкин. Программаны әзерләүчеләр алдан җентекләп кунакның тормышындагы вакыйгаларны өйрәнә, шуннан чыгып аңа төрле сораулар бирәләр. Җавап дөрес булмаса, җәза үтәргә туры килә. Фотосессия өчен Казандагы иң матур урыннарның берсенә обзор. Бер минутлык видео язмалар YouTube-та гына түгел. Шаян ТВ-ның башка социаль челтәрләрдәге сәхифәләрендә дә тамашачыда зур кызыксыну уяткан. Аларны 15 яшьлек Зәйнәп Хөснуллина төшерә. Казанның иң матур һәм игътибарга лаек урыннары белән таныштыра. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры, Милли китапханә, Бәшир Рәмиев исемендәге IT-парк. Алдан ук без инде кая баруын карыйбыз һәм анда мәгълүмат эзлибез ул урын турында. Тамашачыга сөйләргә кирәк бит инде. Шунда килеп,
тише башлыйбыз. Съемкалар неше бір сағат барадыр енді. Сізге неде персонаж көбірегіше? Мина қалса, бұл персонаж инматуры. Тоғын бір оңышлы яңа проект «Распаковка». Мында 13 яшлік Кәрім Ғалиев түрлі ойыншықларының сифатын текшірі. «Распаковка» бик қызық рубрика. Яш өсмірлер де, балалар да аны яратып қарылар. Шенке өзбізше отзыв қалдырабыз видеода әлбәтті. Хәм аның тісін қарайбыз, сифатларын әйтәбіз, яқшы сифатларын, хәм нашар сифатларын. Шоян Әлювба, Құйрықлы жершілар, Шоян Рәссам көбік проектларда социаль шелтерді ойру шәтес популярлық қозанған. Оларының қойбірлері туған тілерін соқлау комиссиясы ердемі білен дүния көрді. Сұңғы бір ел ішінде бұтапшырларына 2 миллионнан артық кіші қорай. Сентябрь я на YouTube еще махсус проектора был дорабашадок, шел вахт нам берли, не без ойрыша усышку кузята барабас, она шел вахт нам берли, без канал кайжи демена артак ши язылды. Альбетта не шитилен де твамашлар без бары, Киргизия, Узбекистан, Казахстан, иллер кебек. Йорты ел ішінде Шоян ТВ-ның YouTube каналындағы язылушылар саны 20 мыңнен артқан. Бұл ішінің замана тәлеплерін істе тұтып, дүріс ойыштырылу нәтижесі. Интернетқа шығарғаннан соң біз енді лайклар бойынша, просмотрлар бойынша көре алабыз. Бұл проект оңышлы ма, яйсе жоқ ма. Шоңа көре хәр уақыт қолға қол тұтынышып, біздің проектлар барыға тиеш YouTube канал білен телевизион форматтағы топшулар, олар өсер үшін, хәр уақыттағы шайынды біз бір-бірімізді тулландырып, олға таба өсерге тиеш. Яңа программаларды әзірлейлер, оқылы бош ойыны һәм шағыр сөзі тапшыруы. Туған тілдегі бағалар каналы социаль шелтердегі язылушылар санын тағын да арттыру үшін тырыша. Ләні Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Балтач районында Мұржа Шайыге 40 ояны кіргені. Бұл қалі Бектеш ауылында бұлы қора күрті бейік болғанға көресін, ол башта түбеге мінген, анлары тұрбаша үйге кірі башлаған. Әмі кері шыға алмаған енді ауыл халқы ердем сұрап, әтті районға шалтырата. Балтачының іштимағы инспекторы өз құлылары білен Мұржадан қоянны тортып шығарған, анлары аны ерікке жібергенлер. Бүгінгі шундай хабарлар еді. Рекламадан соң хабар тұрышы тұрындағы мәгілметіне Рау Шакиров жеткірі. Сау сәлемет бұл. Исәнмісіз, сіздің білен студияда мен Рау Шакиров. Татарстанда келесі тәулікте хабар тұрышының характерлі циклоны білен белгіленешек. Әхәзір толырақ. Яндекс погода мәгілуметі бойынша Балташ, Кукмара һәм Биектауда болытлы қар яуашақ. Күндіз температура 1-2, түнлі 3-4 градус салқын. Буа шүпрәлі қайбышта қар яуашақ. Температура күндіз 0-1, түнлі 4-5 градус салқын. Мамадыр, Ширмішен, Ақсубайда күшлі яуым-төшім. Күндіз температура 1-2, түнлі 2 градус салқын. Шоллы, Әгірде һәм Менделеевск шәһәрләрендә қар. Тәулік дәуімінде температура 2-5 градус салқын. Әлмет, Виногорск һәм Бүгілмеде қорлы һәм бұлытлы болашақ. Температура күндіз де, түнлі де минус 2-4 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә яуым түшім вағда етілі. Зүйеде қор, температура күндіз 1 градус, түнлі 4 градус. Бұлғарда күндіз минус 1, түнлі минус 3. Мұнда да яуым түшім. Алабағада бұлытлы хава тұрышы. Қор. Күндіз һәм түнлі температура 0-дан 2 градусқа қадар. Қазанда қарлы күн фаразлана. Күндіз температура минус 1, түнлі минус 3. Атмосфера басымы нормадан төбенірек. Ол түрі күміш бағанасының 740 мм тәшкіл ете. Жел секундына 3 метрға жете. Дымлылық юғары 92%. Жерінің магнитқары тыныш. Әлігі әмінә шолар. Сіздің білен студияда мен Рауф Шакиров еді. Біздің білен қолығыз.